Яңа елны көтүп яшәгән кичләрнең тагын берсендә сезне Саба дулкыннары телевидениесе сәламлый. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Соңгы көннәр алып килгән яңалык хәбәрләр белән атна информацион тапшыруы. Мин Гөлназ Гатауллина һәм безнең иҗат төркеме сезгә бүген менә нәрсәләр турында сөйләячәкбез. Игенчеләрнең эше һәр вакыт көйле, шуңа да җитештергән продукцияләре мул. Райондашларыбыз ел хатын-кызы республика бәйгесенә әзерләнә. Нарат боз сараена 20 ел. Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак. Районыбызның игенче җәмгыяте алдынгы хуҗалыкларның берсе. Биредә хезмәт куючылар игенчелек һәм терлекчелек тармаклары буенча мул уңыш алып, яхшы күрсәткечләргә ирешеп эшли. Җаваплылыгы шикләнгән игенче җәмгыяте ит һәм сөт продукциясын җитештерүдә планнарны арттырып табышка эшләүче хуҗалык. Малларны карау һәм аларны тәрбияләү югары дәрәҗәдә оештырылган. Сыер савучылар икешәр сменага бүленеп хезмәт куя. Эш автоматлаштырылган. Ветеринария санитары булып эшләүче Гази Нургомәров бу һөнәрдә 40 ел. Ул терлекләрнең сәламәтлеген һәр даим кайгыртып тора. Шулай ук сыйфатлы сөт алуга да җавап бирә. Шушы тармакта инде безнең продукция да әйбәт. Бу шушындагы хезмәт кылган барлык терлекчеләрнең хезмәте. Монда безнең көнгә почти 23 тоннага якын сөт савыла. Шушы бүлектә инде икенче як бүлектә безнең савыла почти 17 тонна сөт. Көнлек сөт. Савып алынган сөтне көндәлек озатып та торалар. Продукцияны транспортировкалау эше дә көйләнгән. Төрлечә була инде 23-24 тиеләс. Шулаймы, менә ничә КамАЗ китә шулай? Икәү була, икәү була. Төрлечә була инде, әйе. Зур машиналар да килә. Шундыктан 2 машина да килә, 3 машина да килә. Хуҗалык биләмәсе зур булганлыктан видео күзәтү камералары белән җиһазландырылган. Шул исәптән торакларда. Шуңа күрә кайда эшнең ничек баруын контрольдә тоту җитәкче өчен дә җиңел. Гомумән, узып баручы ел игенче җәмгыять өчен нәтиҗәле. Инде киләсе елга да бурычлар билгеләнгән. Игенче хуҗалыгы 2024 елны зур уңышлар белән тәмамлый бетәсе килә. Инде менә хәзер соңгы айга аяк бастык 24 елның 1 декабрьгә булган баш саннары 3676 безнең. Шушы баш саннарыннан без инде узган елга карата 5% сөт җитештерүне арттыра алдык. Шулай ук бозау алуны 10%ка арттырып үтәп чыгабыз дип торабыз. Елны тәмамлап торабыз инде. Акча кереме инде узган елга карата безнең 48%ка артарак. Бу инде сөт бәяләренең артуы белән бәйле. Шушы вакытта инде безнең средний зарплаталар 18%ка узган ел белән чагыштырганда артыграк чыгабыз. Гомумән алган вакытта ит җитештерүдә, сөт җитештерүдә, шулай ук башка төрле эшләребездә безнең быел инде ел 2023 ел белән чагыштырган вакытта уңай дип әйтәсе килә. Төзелеш эшләребездә төзелеп беткән объектларыбыз да бар. Бүген көндә төзелешләр дәвам итә. Лагуналар эшләү бара, тораклар күчтек, икенче торакларны ремонтлау башланды. Шулай ук инде икенче елга буласы төзисе торакларга нигез салу эшләре бара. Игенчелек эшләрен дә бүтәнсен тәмамлап битердек, техникаларны сакланышка куелды. Һәм шулай ук 25 ел өчен техника, сельхоз машиналар ремонтлау эшләренә тотындык. Әлеге хуҗалыкта хезмәт куючыларга еллар тыныч булып, ирешелгәннәрдә туктап калмыйча, һәр яңалыкны үзләштереп, мул продукция алуда уңышлар насыйп булсын. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәмгә волонтерларыбыз армый-талмый хезмәт куя. Байлар сабасында урнашкан солдатка аш проекты штабында бер генә минутка да эш туктап тормый. Буш вакыты булган райондашларыбыз биредә сугышчы егетләребезгә даими рәвештә ашлар әзерләп, ягъни субпродуктларын киптереп, махсус пакетларга тутырып әзерләүне, файдалы үләннәрдән әзерләнгән хуш исле чәйләрне туплауны дәвам итәләр. Бар эшне дә алар күңел җылыларын биреп башкара. Шулай ук районның һәр авылыннан бирегә көндәлектә кирәк булган һәр файдалы әйберләрне райондашларыбыз, предприятие, учреждение, иганәчеләр китереп кенә тора. Тегүчеләр командасы да күпләп урын-җир әйберләрен тегеп туплый. Аларны менә шулай бергәләп фронт, госпиталь, балалар йортлары өчен аерым төргәкләп әзерләп тә куялар. У нас уходят подушки, матрасы, одеяла в госпиталь, уходят на фронт. Также мы все это упаковываем и нуждающимся Луганска, детям-сиротам. Также мы отправляем. Вот буквально вчера, посмотрите, вот, все это у нас уходит, все, что сделано ихними руками, все уходит нуждающимся. Я еще раз хочу сказать, присоединяйтесь к нам. Когда нас много, мы быстрее приблизим нашу победу, и все наши братья, отцы, все вернутся домой живыми и здоровыми, Алла Берса.
Штабта эшләүчеләр ярдәм кулы сузган һәркемгә рәхмәтле. Мондай чиракта бер эшнең дә олысы, кечесе, гадие дәрәҗәлесе юк. Иң мөһиме авыр чакта бердәм булу, бергә ярдәм итү, күңелеңнең изгелектә булуы. Шуңа күрә булдыра алганча һәр кайсыбыз җиңүне якынайтуда үз көчебезне, үз өлешебезне кертик. Теманы дәвам итәбез. Аның кулларыннан гөлләр тама. Нәрсәгә алынса, шуннан матурлык тудыра. Моңа өстәп кешегә килгән авырлыкта ярдәмгә ашкынучы да әле ул. Сүзебез байлар сабасында яшәүче Касыймова Илмира Киңәшевна турында. Иҗади, һәр нәрсәдән матурлык эзләүче, искедән яңалык тудырырга яратучы да әле ул. Беренчеләрдән булып махсус хәрби операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм әзерләүдә волонтерлык эшенә керешкән ханым, көмеш волонтер статусына ия. Райондашыбыз ел хатын-кызы, ел ир аты хатын-кыз карашы республика бәйгесендә катнаша һәм ул хатын-кыз ел үрнәге номинациясендә үзен сыный. Илмира ханымның вакыты изге эшкә корылган. Илебезнең сынаулы, авыр вакытларында аның үз өлешен кертәсе. Махсус хәрби операциядә булган егетләребезгә әз генә булса да йорт җылысы бүләк итәсе килә. Шуңа күрә ару талуны белмичә, шәхси тормышында читкә куеп, үз өендә менә шулай фронтка, госпитальләргә кирәк булган кирәк-яраклар тегүне җәелдергән. Вот это все народ приносит, ткани. Вот это на постельное белье в госпиталь белое идет. Если ткани ХБ, в основном, они идут на светлые, на наволочки, простыни и пододеяльники, а которые вот потемнее, вот немножечко вот такого плана, нижнее белье используем. Вот делаем классификацию ткани. Вот какие ткани нам приносят из сундуков, вот такие мы и используем. Вот выкройка тоже взята друг у дружки, мы взяли выкройку, научились. Тастымал сөлгеләр, төрле размерларда мендәрләр, аларга тышлыклар, урын җир кирәкләре, эчке киемнәр, барысы да сугыштагы егетләр өчен дип эшләнә. Бүген Илмира ханым Саба районының иң көчле 5 волонтерларының берсе булып исәпләнә. Көмеш волонтер статусына ия. Запросы в госпиталь 50 на 50 подушки, 40 на 40. И к ним нужно шить наволочки, наперники. И когда приносит синтепон, мы набиваем это все, делаем сами, потому что они нестандартные получаются. Ну вот стандартные это 50 на 70. Вот 50 на 70 тоже шьем, тоже набиваем. Здесь у меня вот нашито 20 штук. Это мендерлер. Вот уже они готовы. Вот сегодня надо будет уже отвезти в штаб. Илмира ханымның тормыш иптәше Тәлгать та бу изге эштән читтә түгел. Кирәк әйберләрне әзерләүдә һәм инде әзер товарларны штабка илтүдә ул үзенең зур өлешен кертә. Ә инде солдатка аш проекты штабында буларның барысында төрле категорияләргә аерып төргәкләп куялар. Илмира Касыймова әзерләгән меңләгән урын җир кирәк-яраклары фронтка һәм госпитальләргә күпләп киткән. Һәм биредә ул тегүчелек эше башында тора. Сначала я сушила мясо, овощи. 1,5 месяца. Потом в штаб стали приходить очень много ткани из сундуков. И нужно было как-то это все упорядочить. Потребность фронту в госпиталях появилась, и мы стали шить. Вот. И как-то непроизвольно я взяла это в свои руки. Образовалась швейная команда. Люди, которые шили кто матрасы, кто подушки, кто пододеяльники и так далее. Рюкзаки шьет Резида Апа, Сариапа матрасы. Школа Шамардана шила большой объем подушек, постельного белья. Больше 1000 подушек уже сшиты мною. Туда же и пододеяльники, и наперники идут. Набиваются эти подушки тоже. Вот. Пододеяльники, простыни и наволочки в том числе. Стенага беркетелгән менә бу карта аерым тукымага төрле материал кисәкләреннән авыллар биләмәләрен күрсәтеп эшләнгән районыбыз картасы. Бу көмеш волонтер иясенең иптәшләре ярдәме белән эшләнгән тагын бер кул эше. Появилась вот такая идея сделать карту нашего Сабинского района. А впоследствии она стала вот как бы нашим оберег, или как солдаты стали приходить и расписываться. Вот это наши ребята, которые
с ВСО. Большое спасибо всему нашему Сабинскому району и спасибо нашим ребятам. И очень бы хотелось, чтобы они вернулись целыми и невредимыми. Игелекле гамәлләр белән шөгыльләнүче хәят коммерцияле булмаган оешма эшендә аның үз урыны бар. Иптәшләре арасында да хөрмәте зур. Эльмира Кеняшина хаят проектында уже безнең 5 елдан артык һәм безнең хаятның тамырларында ул. Эльмира Кеняшинаның безнең районда әйтәләр инде жемчужина Сабинского района. Ул дөрестән дә шулай, аның менә күңеле дә йөрәге дә шундый һәм ул үз матурлыгын менә бөтен җиргә таратырга тырыша. Бүгенге көндә ул безнең солдатка аш проектында иң көчле волонтерларның берсе. Менә аның шикелле кешеләр, киң күңелле кешеләр безнең илебездә күбрәк булса, безнең җиңүләр дә тизрәк килеп җитәр. Это одна из наших самых трудолюбивых, самых упорных, настойчивых швей. Барсы надо бик зур рахмат. Все, что они делают, все, что они производят своими руками, ночью шьют, они передают нам, волонтерам. Эльмира Кенәш кызы Касымова тумышы белән Урта Азиядан, Каракалпакстанның Нукус шәһәрендә туып үскән татар кызы. Шунда ук Жаннакша Муратов исемендәге Дәүләт сәнгать училищесының хор бүлеген тәмамлаган. 2003 елда тормыш иптәше Тәлгать улы һәм кызы белән Татарстанга Саба районына күченеп кайталар. Биредә ул балалар иҗат үзәгенә вокал, хор җитәкчесе булып урнаша һәм лаеклы ялга чыкканчы шунда хезмәт куя. Укучылары белән зур уңышларга ирешә. Эшләгән чорында декоратив гамәли сәнгать юнәлешендә дә эш алып бара. Чөнки тегү, чигү, рәсем ясау аның табигатьтән бирелгән сәләте. Хәтта авыру балаларны да кулларына карандаш помала тотып рәсем ясарга өйрәтә. Хезмәтендәге казанышлары исә төрле елларда күп санлы диплом грамоталар, рәхмәт хатлары белән билгеләнгән. Кул эшләре Эльмира ханымның өй эчендә бизи, буяулы, бисерлар белән чигүле картиналары стеналарда урын алган. Көзге вазалар ташлар белән бизәлгән. Милли кием үрнәкләре, изүлекләр, төрле бизәнү әйберләре, искене яңартып тегелгән креатив сумка, шоперлар барысы да аның күңел һәм кул эше. Джинсы шоперы, тематика тоже из коричневых джинсов. Вот с этими замочками, с кармашками. То есть это, чтобы дать вторую жизнь вещам. Касымовлар 2 бала, ул һәм кыз тәрбияләп үстергән. Уллары гаиләсе белән Казан шәһәрендә яши, кызлары Мәскәү өлкәсенең Одинцово шәһәрендә. Телефон аша еш аралашып, хәбәрләшеп торалар. Мы тебя любим, скучаем по тебе. Ай, моя сладкая. Береги себя. Я тоже. Тормышта иң олы таянычы, һәр эшендә төп ярдәмчесе, илһам биреп торучысы ул әлбәттә гомер юлдашы Тәлгать. Каждая женщина успешная, если можно сказать, не может состояться без надежной опоры, которым является муж. Счастье — это действительно самые родные и близкие, которые рядом. Вот действительно детский смех. Вот. Счастье — это когда рядом надежный мужчина. Счастье — это уют дома, крыша дома. И действительно это многогранное такое это понятие счастья. Ну и самое главное, что когда-то нам давали воспитание со стороны родителей, со стороны государства. Теперь пришло время отдавать долг. И в данное время в стране такие времена настали, что нужно вносить свою лепту. Хоть маломальски, вот кто как может. Вот я сочла, что я могу так принести пользу. Двигатель прогресс сильно увлекается. Мы говорим часто друг другу спасибо, что хорошо, молодец, всегда все в доме решали вопросы, какие бы трудные ни были. Вот так. Я, конечно, вижу ее увлечение, тоже помогаю, у меня тоже свои увлечения есть, она тоже помогает. Потому что нельзя жить без хобби, как бы там. Человек не только же работой, еще же хочется для души что-то сделать. Но хорошо, когда и работа, и хобби это одно и то же, это еще лучше. Эльмира ханым һәр эштә дә җитешергә тырыша. Йортында тәртип сакларга да, кадерле әнисен тәрбияләргә дә, йөрәк кушкан эше волонтерлык белән шөгыльләнергә дә. Районыбыз, илебез тормышында аның куйган хезмәте хисапсыз.
Тирә-юнебездә талантлы, булдыклы, уңган шәхесләр бик күп. Аларны кай вакыт күрми дә, белми дә калырга мөмкин без. Республикада үткәрелүче ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы бәйгесе аларны барларга, башкарган эшләрен башкаларга да җиткерергә мөмкинлек бирә. Әлеге бәйгенең мәдәният һәм рухият номинациясендә Шәмәрдән мәдәният йорты директоры Гөлназ Әхмәтшина катнаша. Ел хатын-кызы, ел ир-аты, хатын-кыз күзлегеннән бәйгесе катнашучылардан бик зур әзерлек тә шул ук вакытта бөтен гомер юлын башкарган эшләрне барлауны да таләп итә. Шәмәрдән мәдәният йорты директоры Гөлназ Мөнәвир кызы Әхмәтшина конкурста катнашырга тәкъдим булгач та, барлык икеләнүләрне, борчылуларны читкә куеп эшкә керешә. Хезмәттәшләре дә бердәм булып ярдәм итәргә алына. Яршаллы шәһәрендә туып үскән Гөлназ төрле һөнәрләрдә үзен сынап караса да, мәдәният өлкәсендә үземне таптым дип исәпли. Менә 5 ел инде Шәмәрдән мәдәният йорты директоры булып эшли. Ә инде җитәкче булгач, җаваплылык аеруча да арта. Гөлназ Мөнәвир кызы иң элек җирлектәге талантларны барлый. Төрле милләт вәкилләре яшәгән Шәмәрдәндә алар бик күп, ә ул иң беренче чиратта милли үзенчәлекләрне, гореф-гадәтләрне саклауны алга куеп эш башлап җибәрә. Өлкәннәр дә яшьлекләренә кайткандай булалар. Гөлназ Мөнәвир кызы янәшәсендә дә үзе кебек иҗади, эзләнүчән, яңалыкка омтылучан шәхесләр. Коллегалары ул безнең җитәкчебез булып эшли башлагач, бәйрәмнәр, төрле чаралар үткәрүдә иҗадилык, креативлык артты. Ул безне үзе белән бер дулкынга киләде диләр. Без Гөлназ Мөнәвировна белән 3 ел бергә эшлибез инде. Менә мин үзем белгән вакытта Гөлназ Мөнәвировна бары тик яхшы яктан әйтер идем. Ул мөгаен тумыштан ук талант белән тугандыр. Чөнки менә бу ыгы-зыгылы заманда мәдәният йортын алып бару бер дә җиңел эш түгел. Монда кем беләндер җайлап сөйләшергә кирәк, кемгәдер таләпчәнрәк булырга кирәк, кемдер килеп тәҗрибәргә кирәк. Шуңа күрә без аны күп чиракта психолог дип тә йөртәбез. Психолог булмаган чиракта шушындый зур Шәмәрдән төбәгендә мәдәният йортын алып бару ул җиңел эш түгел бит. Аннан соң миңа өстәп тагын батырда дип әйтер идем. Ни өчен? Менә без быел республикада да мөгаен район буенча сүз дә юк беренче тапкыр Бөтен Россия театр сәнгате фестивалендә катнаштык Краснодар шәһәрендә. Ул безне батырайып Мәскәү, Тулы, Орел шәһәрләренең профессиональ театр группалары белән без бер рәттән чыгыш ясадык һәм шунысы сөенечле. Без шулар белән бер рәттән җиңүчеләр булып сәхнәгә күтәрелдек. Бу әлбәттә Гөлназ Мөнәвировнаның зур уңышы. Бу шаккаткыч уңыш булды инде безнең өчен дә, район өчендә булгандыр дип беләм, чөнки бу районда беренче тапкыр шундый зур уңышка ирештек. Бу әлбәттә Гөлназ Мөнәвировнаның тырышлыгы нәтиҗәсе. Спектакльләр оештыру ничек барамы? Тагын шуңа кайтып калсак, тагын Гөлназ Мөнәвировнаның тырышлыгы белән үтә. Чөнки ул эзләнүчән. Ул һәр вакыт эзләнүдә ниндидер яңалык табып, аны коллективка, сәхнәгә менгерү өстендә эшли ул. Ул әйтә, һәм без инде шушы идеяны тормышка ашырабыз. Менә безнең эш процессыбыз шулайрак бара. Тагын шундый әйтәсем килә, ул оста җитәкче генә түгел, уста оештыручы да. Менә һәрбер мероприятиянең алдында мәдәният йорты булгач, безнең коллективта артып без 10 кеше эшлибез. Спектакльдә катнашу өчен 15 кеше кирәк, кай вакытта 18-20 кеше кирәк. Шуңа күрә ул һәр вакытта оешма предприятиеларга йөри, мәктәпкә йөри, укытучылар белән, ул һәр вакытта больницада врачлар белән. Безнең шуңа күрә тулы бер иҗади коллектив тупланды. Ирешә алабыз. Чөнки менә бездә бары тик күп чиракта бит мулла гына чакыралар. Бездә менә мулла да килә кайбер җирдә, поплар да катнаша. Бездә шунда крашен ансамбльдә эшли. Шунда ук безнең татар һәм рус үзе безнең хорларыбыз бар. Менә без барысын бергә туплап, барысын бергә халыкка тәкъдим итәргә тырышабыз. Мәдәният өлкәсендә хыялый, тормышка, дөньяга гашык, кешеләрнең күркәм сыйфатларын күрә, таный белүче кеше генә эшли ала. Һөнәре дә шундый, кешеләргә шатлык китерү. Гөлназ Мөнәвировна яныннан кеше өзелми. Аның янында барысы да хәрәкәткә килә, җырлыйлар, бииләр, башкаларга рухи азык бирү өчен юлларга кузгалалар. 2 ел ярымнан артыктан бирле без бик матур итеп, ныклап, әйбәтләп эшли башладык. Шушы безнең Гөлназ Мөнәвировна белән. Ни өчен? Монда килсәң, гел алар якты изле. Ни хәлләрегез бар, ничегрәк хәлләрегез, нишлибез әле дип торалар. Әле менә Аллага шөкер, соңгы вакытта гына менә 6 мәртәбә Балкышта җиңдек. Менә шу безнең композициябыз бар. Хәтфә җырына, татар халык җырына куйган композиция белән без әллә нинди авылларга да барып, шаккаты безне алкышлап, кунакка чакырып, кунак итеп, ном культураларда. Мин аны иң беренче хөрмәт итәм 3 бала анасы буларак. Шушы яшьтә, шушның хәтле матур булып, сабыр булып, тыйнак булып, 3 бала анасы булып,
И шушындай зур мәдәният йортын дөресен әйткәндә кулда тотып, бөтен нәрсәгә дә күз салып, бөтен җирдә чисталык булсын, тәртип булсын. Үзе кеше нинди, тәртибе дә шундый була. Менә шуңар хөрмәт итәм, хатын-кыз буларак, җитәкче буларак, бөтен ягы да безгә шуй. Шәмәрдә мәдәният йорты җитәкчесе булып эшләүдән тыш, ул җирлектәге иҗтимагый тормышта да актив катнаша. Татарстан халыклары ассамблеясының Саба районы җитәкчесе булып та тора. Бу эшне дә ул бөтен әһәмиятен аңлап, төрле милләт вәкилләре белән уртак тел табып алып бара. Һәм һәрбер чарада үзе дә актив катнаша. Бер җөмлә белән әйткәндә, Гөлназ Мөнәвировна рухи һәм мәдәни кыйммәтләр сагында торучы фидакарьләрнең берсе. Мин Әхмәтшина Гөлназ Мөнәвир кызы, ел хатын кызы бәйгесендә мәдәният һәм рухият номинациясендә катнашам, көч сынашам. Чөнки үземнең табигатьтән бирелгән талантымны әти-әниемнән мирас булып, күчкән тырышлыгым һәм иҗади шәхес булуымны бәхет дип саныйм. Шаллы каласында туып үссәм дә, гомер һәм хезмәт юлым Саба төбәгендә белән бәйләнде. Биредә мин гаилә кордым, 3 балабыз үсеп килә, берсеннән берсе зирәк. Жан яраткан хезмәтем бар. Мин Шәмәрдә мәдәният йорты җитәкчесе буларак, коллективымның һәм шәхсән үземнең яулаган үрләребез белән горурлана алам. Республика тәкъдим ителгән һөнәри бәйгесендә катнашып, күп тапкыр грант тоттык. Күп тапкырлар Россия һәм республика сәнгать фестивальләрендә җиңүче һәм призерлар булып танылдык. Үзем Татарстан халыклары ассамблеясының Саба муниципаль район җитәкчесе буларак, тәкъдим ителгән күп кырлы эшем җәмәгатьчелектә киң яклау таба һәм тормышка ашырылып бара. Хезмәтендә җитәкче булса, гаиләсендә ул иң беренче чиратта әни кеше. Уллары инде студентлар, кызы Амилә белән алар бер караштан бер-берсен аңлап яшиләр. Үз куллары белән эшләгән һәр эш кадерле аларга. Яратып башкаргач, һәр эшкә дә вакытлары җитә. Җиләк, гөмбә дә җыялар, кич утырып рәсемнәр дә ясыйлар. Ялларда әти-әнисе янына юлларга да кузгалалар. Әхмәтшиннар гаиләсендә җылылык һәм матурлык яши. Бәхет ул минем бүгенге яшәешем. Иртүк йокыдан торышыма җылы өем, мул табынлы өстәлем бар. Бар күңелемне салып башкара торган яраткан хезмәтем, бер гаиләдә яши торган дус, тату коллективым һәм кичен эштән кайтып керүемә әнием дип иннәремә салынчы балаларым бар. Миңа үз кулларым, үз көчем белән табылган бәхет кадерле. Минем бәхетем туган җиремдә, туган нигеземдә, ил тынычлыгында. Хатын-кызны яратып башкарган эшләренең нәтиҗәләрен күрү бәхетле итә. Алга таба да яңа үрләр яуларга рухландыра. Гөлназ Мөнәвир кызы һәм ул җитәкләгән коллектив һөнәри бәйгеләрдә катнашып грантлар итә. Россия һәм республика сәнгать фестивальләрендә җиңүче һәм призерлар булып таныла икән. Бу зур горурлык. Татарстан халыклары ассамблеясының Саба районы җитәкчесе буларак та аның башкарган эшләре бихисап. Шәмәрдә мәдәният йорты җитәкчесе Гөлназ Әхмәтшина халкыбызның мәдәниятен һәм рухиятын баетуда армый-талмый хезмәт куя. Аны шын мәгънәсендә мәдәният һәм рухият сакчысы дип санарга була. Одна информацион программасын алга таба дәвам итәбез. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре үзенең иҗаты белән татар сәнгатен баеткан композитор Рәйсә Имамиевага шушы көннәрдә 85 яшь тулды. Шул уңайдан район мәдәният йортында аның иҗат кичәсен үткәрделәр. Хыялымның ярсу чаптарлары кая чаба, алгый сабага. Гомерен мәдәният эшенә багышлаган, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рәйсә Имамиева язган Хыялымның ярсу чаптарлары дигән бу җыр аны гомер буе озата барды. Сәхнәләрдән төшмәде. Рәйсә район мәдәният йортында 50 елга якын методист булып эшләү дәверендә бик күп җырлар, сценарийлар язды. Аның 9 китабы бар. Җырларын Лира, Ләйсән, Нәүрүз, Гөлбакча ансамбльләре, агит бригадалар башкарды. Үзенең бөтен тырышлыгын, күңел җылысын, йөрәк паклыгын мәдәнияткә багышлаган Рәйсә Билал кызы Имамиевага шушы көннәрдә 85 яшь тулды. Аның юбилей кичәсе район мәдәният йортында шаулап, гөрләп узды. Рәйсә апаны котларга иҗатташ дуслары белән бергә тамашачылар да күп килгән иде. Сәхнәгә үзәкләштергән клублар системасы директоры Альберт Гузалев күтәрелде. Юбилейга чәчәк бәйләме белән
белән бергә олы рәхмәт сүзләре һәм котлауларын җиткерде ул. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе шагыйрә Шәмсия Җиһангирова юбиляр белән 30 ел иҗади элемтәдә яши икән. Бик озак елларга дуслык бәйли, ул инде 40 ел. Һәм Рәйсә апаның коймак кадәр генә юкалыктагы беренче китабын нәшер итүче кешеләр мин идем. Бу мин ул вакытта Мәдәният министрлыгының Армянстан дигән бер оешмасында редакция бүлегендә эшлидем. Шул нечкә генә китап бик бәхетле булып чыкты. Рәйсә апа безнең инде хәзер 9-нчы китабын нәшер итәргә әзерләнә. Мин аннан радиога чакырып та зурладым һәм сезгә мәгълүм инде 80 яшьлек юбилейга кайткан идем һәм анда Бөтен дөнья татар конгрессының бик зур дәрәҗәле бүләге медальдә тапшырырга туры килде. Мин аны бик бәхетле саныйм шул медальне. Инде бүген дә Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Данис Фәнис улы Шакиров бик зур рәхмәтләр әйтеп сезгә күп еллык иҗатыгыз өчен мактау кәгазе һәм бүләк җибәрде. Рәйсә апа гомере буе туган авылына мәдхия җырлады. Ул язган җырлар туган авылына, туган җиргә мәхәббәт белән сугарылган иде. Авылдашлары да аның белән горурланып, безнең Рәйсә үзебезнең шагыйрә дип йөрттеләр. Рәйсә апа, сезне чын күңелдән бүгенге матур юбилейгә котлыйм. Безнең нәкъ шушы Шытсу җирлегеннән, Үзән табигатьле Елыш авылыннан булуыбыздан бар булганабыз. Сезгә озын гомер, сәламәтлек, бәхет, шатлык һәм инде шушы сәхнәләрдә матур кичәләрдә очрашу насыйп булсын. Без сезне яратабыз, хөрмәт итәбез. Сез инде мәдәниятнең чын мәгънәсендә патша бикәсе, хан бикәсе. Бүген дә бик гүзәл булып утырып торасыз. Алдагы көндә шулай булсын. Бәйрәм итәсез. Казанга китсә, әгәр дә Казан җирендә яшәсә, бик шәп галимнәр булыр иде. Аның җыйган фольклорын, аның авыл көйләрен табып, аларда язган аларның көйләрен нотага төшерүләре барысы да менә халкыбыз өчен. Һәм алар менә китап булып, мигә тарихка кирип калдылар. Менә шушы фольклорны җыюда, көйләрне җыюда ул бик күп тырышлык салды. Һәм менә шушы аның сәхнә аның баласы да булды, бөтен тормышы да булды, бөтен шушы бөтен гомере шуңа багышлады. Инде Рәйсә шушы кичәне оештыручы район хакимиятенә һәм аны шушы кичәне оештыручы барлык хезмәткәрләргә бик олы рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Язгы тоннар атты, китегән кошлар кайтты. Буыннарга гөлләр сарылды. Йөргәнле тагын ишетсәм ярым, сачларым гөлләп кабынды.
para Güzeli dağlara indi Otlarda kadına yazılır Sularına sarılır indi Yürürken yollarına bahar Güzlerin dağlara indi Kaçaklarında sarıbılar kumbalar Şeçek kaçaklarında sarıbılar kumbalar Varamaz ilgin bağışta sorma başını sarış Sarışların gülüşür ve yanlarında kumbar Varamaz ilgin bağışta sorma başını sarış Sarışların gülüşür ve yanlarında kumbar Татарстанның халык рәссамы Мөдәрис Минхаҗев Рәйсә апаны үз итеп аңа портретын ясап алып кайткан. Рафинат Сәләхов Курай моңнарын, гомере буе сәхнәдә бергә чыгышлар ясаган Филорик Валиуллин дәртле баян моңнарын бүләк итә. Татарстанның атказанган артисты Алмаз Хамзин, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Мингол Галиевлар юбилярны моңга күмделәр. Гомеркәйләр ничек тиз үтсә, сәхнәдәге юбилей кичәсе дә шундый тизлек белән барды. Собалылар ихлас күңелдән хөрмәт иткән Рәйсә Билал кызы Имамиеваны 85 яшьлек олы юбилее белән кайнар котлыйбыз. Аңа сәламәтлек, бәхетле картлык теләп калабыз. Әйдә Шаярт Татар КВН лигасы финалында собалар 3-нче урында 17 декабрь көнне Казанда Сәйдәш мәдәният үзәгендә Әйдә Шаярт Татар КВН лигасы финалы узды. 2024 елның сезон ябылышы уенында барлыгы 5 команда катнашты. Алар Актаныш, Мамадыш, Казаннан 2 команда һәм Соба районыннан Сабалета командасы. Собалылар чыгышында танылган актер, юморист Сирень Бәйрәмов һәм ТНВ каналында шоулар, концертлар алып баручы Гөлназ Сәфаровалар да катнашкан. Билгеле шәхесләрнең катнашуы уен таләпләренең бер өлешен тәшкил иткән. Республика буенча Сабалета командасының барлык уеннарда да призлы урыннар алып, финалда 3-нче урынга чыгулары команданың көчле һәм профессионал икәнлекләрен күрсәтә. Бу җиңүләре белән аларны чын күңелдән тәбрик итәбез. Узган атнада Лесхоз бистәсендә урнашкан Наратбыз сараеның 20 еллыгы билгеләп үтелде. Спортчылар яратып йөри торган Наратбыз сарае ачылуга 20 ел тулды. Шушы еллар эчендә биредә республика күләмендә зур дәрәҗәләргә ирешкән спорт сталары үсеп чыкты. Наратбыз сараена 20 ел элек ул үзенең ишекләрен ачкан. Аллага шөкер, монда инде ныклы коллектив тупланды. Шушы 20 ел эчендә матур итеп кенә эшләп киләләр. Менә эш нәтиҗәләрен артта күрергә була. Чыннан да уңышлар да бар. Шушы Наратбыз сараенда шөгыльләнүчеләр монда инде балалар бакчасыннан ук шөгыльләнә башлыйлар. Өлкән яшьтәге ир-егетләребез шулай ук хоккей уйный. Бүтән категория кешеләре дә монда шөгыльләнә дип әйтергә кирәк. Шулай ук параллель рәвештә фигурный катание безнең фигуралашу буенча тренировкалар бара. Бүгенге көндә Рәсәй күләмендә профессионал клубларда уйный торган хоккейчыларыбыз бар. Алар инде шушында уйнап, шушында күнегүләр үтеп, шундый дәрәҗәгә җиттеләр. Инде менә Ибраһимов Марсель монда безгә 2 ел элек ЦСКА командасы белән кубок утып, кубок Гагарина кайтып күрсәтте. Шулай ук Галимзянов Руслан безнең профессионал клубта уйный, шулай ук хоккей буенча кызларыбыз Рахимова Айсылулар, Фаляхова Ландышлар, шулай ук хатын-кызлар арасында профессионал клубларда уйныйлар. Дөрестән дә, әгәр дә саны китсәң, Наратбыз сараеның үткәне дә, бүгенгесе дә бик куанычлы. Биредән кеше өзелми. 20 еллык уңаеннан хоккей турниры булып узды. Лесхоздан Урман, Шәмәрдәннән Ястребы, Тимершик һәм Киектән Вымпел, Яблаштау һәм Мишабаштан Мишабаш, Собадан Ястребы, Шикшедән Шикше командалары. Барысы 6 команда катнашты. Хоккей уеннарының ачылыш тантанасында Соба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Наратбыз сарае директоры Тахир Нурмөхәмәтов, хоккей ветераны Шәмсун Сунгатов катнашты. Алар ярышларда катнашучыларга сәламәтлек һәм уңышлар теләделәр. Наратбыз сараенда хәзер яңа җитәкче. Ул Тахир Нурмөхәмәтов. Хочу поздравить свой коллектив, а теперь уже это мой коллектив
с таким большим праздником, что в дальнейшем процветание нам, хороших воспитанников, Аллах берса. То есть у нас хоккей же, с хоккеем связано все. Чтобы воспитанники нас радовали не только на региональных соревнованиях, на всероссийских соревнованиях. Я верю и доверяю своему коллективу. В дальнейшем надеюсь, что у нас грандиозные планы будут. Мы добьемся всего, что задумали. Менә безгә командалар чыга. Һәр кайсы җиңү дәрте белән яна. Кәшәкәләр кулда уйнап кына тора, ә суккан сайын алкалар гына капкага керми шул. Беренчеләрдән булып Урман һәм Вымпел командалары очрашты. Спорт ярышларында җиңү һәм җиңүлү Ходай кулында диләр. Вымпел командасы урманлыларга алкаларны кертәгенә торды. Әлеге турнирны карарга тамашачылар да күп килгән иде. Кайсысы әтисе, кайсысы улы, кайсысы ире өчен җаната. Гомер буе хоккей уйнаган, хоккейны үз итүче Шамсун Сөнгат белән сөйләшеп алабыз. Мен бик теләп килдем бүген Нарат Боз сараеның 20 еллык ачылу тантанасына. 20 ел элек без монда бик теләп йөри башладык. Без монда Саба 2 хоккей командасы белән бик күп ярышларда катнаштык. Җиңгән вакытлар булды, җиңүләр ачысын татаган вакытлар да булды. Бу Боз сарае Саба халкы өчен бик яхшы. Монда мен республикада бик күп Нарат Боз сарайларында хоккей уйнарга туры килде. Мондагы чисталык, пөхтәлек, монда тәртиплек республикада бер хоккей Боз сараенда да юктыр дип беләм. Бүген инде уйнап булмый. Ветераннар составында да уйнап булмый инде. Хәзер инде вакыт үзенең сүзен әйтте. Мин бүген җанатар. Минем белән яшь вакытта уйнап бергән иптәшләрем әле бүген көндә бездә. Аларга мин җанатар булып катнашып, алар өчен сөенеп, куанып утырачакмын. Кашандыр инде без команданы Саба урамы буйлап җыйлап тупладык. Шуңа күрә команданы Пугачев армиясе дип атадык. Командада кемнәр генә юк? Паспорт почта глава Сайфулла Мустафинбеков, хәтта Михаузин да баранда. Татарстанны аркылыга иңгә буйладык. Түбәнкамада хоккейны хәтта Метшин белән уйнадык. Иң шәп саклаучы Ястребы командасыннан Салават Вахитов, иң шәп капкачы Вымпелдан Инсаф Низамиев, иң яхшы һөҗүмче Шикшедән Рифнур Хафизов, иң күп алка кертүче Шәмәрдәннән Сергей Гавриловлар. Урман һәм Мишабаш командаларына ярышларда актив катнашканнар өчен мактау грамоталары бирелде. Ярышлар тәмам. Беренче урында Шәмәрдән, икенче урында Ястребы, өченче урында Вымпел, дүртенче урында Шикше командалары. Барысында кайнар кытлыйбыз. Хоккей сезоны ачылды. Нарат Боз сарае сезне, хөрмәтле дуслар, ап-ак тигез бозында көтеп кала. Бүгенгә менә шулар, киләсе Одна программасы чыгарылышында яңа ел тапшыруын тәкъдим итәрбез. Бер-беребезне саклап, тормышыбыздан ям табып яшик, якынлашып килүче яңа ел белән сезне. Исән сау булыгыз.